Рәдиф Каташ, ирләр булып. Ирләр булып, һәр вакыт, һәм адымда, малай шакта, уйнаганда, күккә карап төрле уйлар уйлаганда, кыйналганда. Ирләр булып, үсмер шакта беренче кат яратканда, яшьтәш кызына оялып бер көн аңлатканда, үпкәләшеп, йөрешкәндә, килешкәндә. Ирләр булып, якыннардан айырылганда, һәм аларны сагынганда, Егет булгач юллар үтеп арган шакта, Ерып булмас кар урманда калган шакта. Куркынышның күзенә карап барган шакта, Тормыш таләп иткән һәр урында, Утта, суда, ирләр булып. Мөхәббәттә җиңелгәндә, шикенгәндә, Кайгы һәм шатлык килгәндә, Мәжлесләрдә, бәхисләрдә, Акыл һәм дәрт керешкәндә, Вәгъдәләрдә. Ирләр булып, ир булгач та, картайгач та, Ирләр булып, Хиш югында күк көмбәзен иңебездә бары бер көн тотып тұрып, ирләр бұлық.